الله أكبر الله أكبر. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Мәдинәгә күченә һәм кешеләрне дуслаштырыр өчен, бердәмлек булыр өчен мәчет төзи башлый. Ул мәчет бик гади була. Аның дүрт почмагы безнеңчә әйткәндә түбәсе саламнан, идәне кымнан була. Менә шундый гади бер мәчеттә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бүйек кешеләрне тәрбияли. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга галимнәрбез әйткәнчә иң күп ияргән кешеләр ул яшьләр була. Аларга аерым булган әһәмият бирә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: «Муру ауладакум бис-салати ва хум абнау 7 синин». Балаларыгызга 7 яшь тулгач, аларны үзегез белән намазга бастыра башлагыз. Ягъни тәрбия бирә башлагыз, өйрәтә башлагыз, аңлата башлагыз. «Вадрибухум алейхи ва хум абнау 10». Һәм 10 яшьләрен тулгач, әгәр дә сезне тыңламасалар, җәза бирә башлагыз. Дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям куша инде яшь чактан ук, бәләкәй чактан ук балага, әти-әнисенә куша зур әһәмият бирергә, тәрбияләргә, өйрәтергә, үзе белән гамәл өйрәтергә, үзе белән йөртеп гамәл өйрәтергә. Шуларның иң бүйеге намаз булып тора. Хариджа ибн Зейд үзенең әтисе турында сөйләгәндә, Зейд турында әйтә: Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинәгә килгәч, аны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына алып баралар. Пәйгамбәрбезгә бу яшь малай бик ошап китә. Һәм әйтәләр: "Я Аллаһның илчесе, бу малай Бану Наҗҗар кабиләсеннән, ул уннан артык сүрә белә." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям елмая һәм әйтә: "Я Зейд", ягъни аңлый бу малайның хәтере бик яхшы. Һәм әйтә: "Я Зейд, яһүдләрнең телен өйрән әле. Яһүдләрнең телен өйрән әле. Мин аларга хат язганда, яки алардан хат килгәндә миңа тәрҗемә итерсең." Һәм Зейд әйтә: "Фатаалламту китабахум ма маррат би 15 лейлан." 15 көндә өйрәндем диде. 15 көндә өйрәндем һәм аны бик яхшы белдем диде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга аларның китапларын укыдым, ягъни хатларын укыдым һәм Пәйгамбәрбезнең хатларын аларга тәрҗемә иттем. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям җегетләрнең, яшь үсмерләрнең сәләтләрен карый һәм шул сәләтләрен үстерә. Тәрбия бирә, гамәлгә инди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям өйрәткәндә харамның ни өчен харам булганын да аңлата иде. Бер вакытны аңа бер яшь җегет килә һәм әйтә: "Я Аллаһның илчесе, зина кыласым килә, рөхсәт ит миңа." Сахабалар тизрәк йөгереп, бу
җегетне куа башлыйлар. Нинди сүзләр әйтәсең син? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мах, туктагыз. Кил әле якынрак." Һәм утырта бу яшь җегетне. Синең әниең белән зина кылуыңны, берәр кеше зина кылуыңны телисеңме? Юк ди. Апаң белән? Юк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям төрле туганнарын әйтә башлый. Һәм һәрбер ишракта бу сахаба җавап бирә: "Юк" ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ничек син яратмаган сыман? Кешеләр дә моны яратмый, ерак бул бу гамәлдән." Аннары соң аның өстенә кулын куя һәм әйтә: "Я Аллаһ, бу җегетнең гынахларын гафу ит һәм йөрәген чистарт. Бу җегетнең гынахларын гафу ит һәм йөрәген чистарт" дип. Һәм бу җегет әйтә: "Моннан соң мин бер дә зина кылырга теләмәгән идем" ди. Муаз ибн Җабал. Бармы безнең арабызда шундый яшьләр? Шулай итеп тәрбияләнгән яшьләр. Муаз ибн Җабал, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иң яхшы халал белән харамны белә торган сахаба иде." Һәм кыямәт көнендә галимнәр арасында булачак һәм зур дәрәҗә алачак. 20 яшендә Пәйгамбәрбез аны Йемен җиренә илче буларак җибәрә. 20 яшендә дипломат бер үзе китә дәүләтне, зур дәүләтне исламга чакырыр өчен, ислам динен өйрәтер өчен. Нинди дәрәҗә, нинди гыйлем, нинди тәрбия алдылар алар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә мәчете, менә шундый җегетләргә, кызларга, галимнәргә, сәүдәгәрләргә бер чыганак булып тора иде. Күп очракларда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый яшьләрне картлар өстеннән куя иде, идара итер өчен. Шулай итеп Усаманы куйды. Һәм кешеләр зарлана башлагач, әйтте Абдулла ибн Умар: "Әгәр дә сез аннан риза булмасагыз, сез аның әтиеннән дә риза булмаган булдыгыз ахыры" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аның әтисен идара итәргә куйган иде. Һәм сез риза булдыгыз. Һәм ул иң яраткан кеше, Пәйгамбәрбезгә иң яраткан кешеләрдән булды. Ул һәм аның әтисе диде. Ягъни бу яшь җегет инде идара итәргә сәләте бар иде, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның тәрбиясеннән, мәчет тәрбиясеннән, әти тәрбиясеннән чыкты. Шулай итеп алар бер буын икенче буыннан тәрбия алалар иде. Абу Дауд безгә хадисләр җыйган. Ул Имам Ахмадта гыйлем алды. Һәм әйтелә, Абу Дауд үзенең йөришендә, сөйләмендә, әхлагында Имам Ахмадка ошый иде. Имам Ахмад Вакый исемле галимнән гыйлем алды, һәм ул аңа охшаш булды. Вакый Мансур исемле Абу Суфьян исемле галимнән гыйлем алды, аңа охшаш булды. Ул Мансур исемле галимнән гыйлем алды һәм аңа охшаш булды. Мансур Ибрахим исемле галимнән гыйлем алды, аңа охшаш булды. Ибрахим Алкамадан, Алкама Абдулла ибн Мас'удтан һәм Абдулла ибн Мас'уд Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан тәрбия алды. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям зур әһәмият күрсәтте яшьләргә тәрбия бирүдә. Бүгенге көндә яшьләр мәчеттә әзәя бара. Урта буын картлар күбәя. Бу инде әти-әниләрнең гаибе. Намаз уку,
тәрбия беру, пейгамбәребезнең тормышын өйрәтүгә вакыт җитми. Алар тырышалар, акча тупларга, балаларына шул байлыкны ирештерер өчен, ләкин рухи байлыкны бирергә ашыкмыйлар. Шуңар күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шакырды, галимнәребез шакырды. Бер вакытны Амр ибн Ас мәчеттә барганда күрде, сахабаларның үз яныннан кайбер кешеләр мәчеттә утырганда үз яннарыннан яшьләрне куалар иде. Без монда олы кешеләр сөйләшеп утырганда сез кысылмагыз, утырмагыз дип. Һәм Амр ибн Ас әйтә: "Мали аракум кад нахайтум хаулаи футян анил маҗлисикум." Ни өчен сез аларны куасыз? Булай эшләмәгез. Бәлки мәҗлисләрегезне киңәйтегез, аларны якынрак утыртыгыз, алар белән сөйләшегез, аларга аңлатырга тырышыгыз. Алар бүген сезнең күзегездә кичкенә, бәләкәй, ләкин күп заман үтмәс, алар бүйек кешеләр булачаклар. Без дә кичкенә идек, без дә бәләкәйләр идек, ә хәзер без халыклар белән идара итәбез диде. Нинди тәрбия бирәсең? Зарланабыз без үзебезнең дәүләтебездән, зарланабыз безнең өстебездә булган кешеләрдән, ләкин зарлану файда китерми. Алар шундый ук кешеләр халык арасыннан чыккан. Халыкның тәрбиясен алганнар. Әгәр дә алар урлыйлар, әгәр дә алар хыянат кылалар, ягъни бу тәрбияне әти-әнидән, арада булган күршеләрдән алдылар алар. Улыграк булган кешеләргә карап, алар менә шундый тәрбия алып, хәзер инде зур дәрәҗәләр алып, алар шундый гамәлләр кылалар. Әгәр дә син телисең икән, хәлне үзгәртергә әзерлә балаңны алдагы тормышка. Урва ибн Зубайр әйтә иде, үзенең балаларын җыеп: "И балаларым, гыйлем алыгыз. Бүген сез кичкенә, ләкин иртәгә бәлки сезне кешеләр өстеннән куерлар. Һәм нинди кабахат кеше соралгач та гыйлеме булмаса. Гыйлеме юк, тәрбиясе юк, әхлагы юк, тәҗрибәсе юк, ләкин аны кешеләр өстеннән куйдылар. Бу кыямәт көннең галәмәтләре булып тора. Кашан менә бу әйберләр үзгәрерләр. Яшьләр гыйлем алмыйча, тәрбия алмыйча үсерләр һәм аннарысын кешеләр белән идара итәчәкләр. Сахабалар гел әзерлек күрсәтәләр иде. Хандак сугышында шыкыр кашан казыдылар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга хәбәр ирешә. Яһудлар хыянат кылырга телиләр. Һәм ул әйтә, кем миңа аларның хәбәрләрен алып килә? Һәм шунда Зубайр, яшь җигет, әйтә, мин я Аллаһның илчесе. Һәм Пәйгамбәрбез аны җибәрә. Аннарысын тагын хәбәр килә. Тагын сорый, һәм Зубайр тагын әйтә, мин я Аллаһның илчесе. Әзерлек гел Пәйгамбәрбез сорагач та үзенең халкына, мусульманнарның файдасына әзерлек, эшләр өчен әзерлек күрсәтергә мин дип әйтте. Яшь булса да. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ул килгәч әйтте, һәр бер пәйгамбәрнең ярдәмчесе бар иде. Һәм минем ярдәмчем Зубайр диде. Балаларыбыз төрле тәрбия ала. Алар мәктәптә йөриләр, садикларда, төрле мультфильм, кинолар карыйлар, интернетта утыралар. Шуның белән тәрбияләнәләр. Балагызга тәрбия бирүчеләр арасында үзегез булмыйча калырга язмагыз. Үзегез булмыйча калырга язмагыз. Сезнең баланың тәрбиясендә иң түбән, иң азаккы урын булырга тиеш түгел. Иң беренче урын булырга тиеш.
Төрле тәрбия ала. Вакытың булмаса тап вакытны. Тырышлык күрсәт. Хәзерге вакытта бик күп проблемалар бар. Ул телефон, интернет. Аны тыеп кына булмый. Син аны телефоннан тыйсаң, аның дустының бар телефоны. Ул аның телефоныннан карашак, аның компьютерына керәчәк. Ирәт ничек дөрес итеп кулланырга. Ирәт бир аңа, тап аңа яхшы программалар. Бар ул. Ләкин кешенең теләге юк. Ялкаулык. Хәзерге вакытта күп табак таралды мәктәпләр арасында, никотин, снюс дип атала. Бәләкәй 2нче класстагы, 3нче класстагы балалар шуны шәйнәп йөриләр. Бик күп тарала ул. Ни өчен тарала? Моның укытучының гына гаибеме, әти-әнинең игътибар бирмәвеме, тәрбия бирмәвеме? Әгәр дә таралган булса, ягъни монда мәктәп кенә түгел, монда әти-әни дә гаипле. Гаипләргә күп нәрсә кемне була. Ләкин иң беренче итеп үзеңнән башларга кирәк. ОПГ кешеләр, балалар җыелалар. 14 яше тулмыйча әле аңа бер каяда утыртмыйлар. Моны кулланып, олы кешеләр менә шул балаларны төрле нәрсәне урларга кушалар, өйрәтәләр. Сез өйдә утырасыз, моны белмисез, чөнки әһәмият юк балалыгызга. Ләкин балагыз шул вакытта нәрсәдер урлап, наркотикларны ташып, менә шул әйберләрне сатып йөри. Бар шундый әйберләр һәм бу бик нык һәм күп таралган. Ни өчен без бу мәсьәләләрне күтәрмибез? Ни өчен без әһәмиятсез булган әйберләргә зур әһәмият бирәбез? Әһәмиятле булган әйберләргә әһәмият бирмибез. Әти-әниләрдән хәрәкәт юк, теләк юк. Нәрсәдер булса гына зарланырга гына әзерләр. Зарлану гына бар. Киңәш, тырышлык. Моның өчен җыелып сөйләшү юк. Бу мәсьәләләрне күтәрү юк. Бу шулай булырга тиеш түгел. Үзгәртергә кирәк бу хәлне. Тырышлык күрсәтергә кирәк. Әгәр дә алай эшләмәсәк, бу буын бозылып үсер һәм безгә дә рәхәтлек китермәс, үзләре дә бәхетле булмаслар. Шуңар балалар проблемалары алар бик күп. Аларны күтәрергә кирәк. Аларга табырга кирәк чыгу юлларын. Моның өчен әти-әнидән хәрәкәт кирәк. Моның өчен әти-әнидән тырышлык кирәк. Менә мәчетнең төп максаты ул ничектер матур булуы түгел. Ничектер ниндидер формада булуы түгел. Мәчетнең төп максаты ул анда гыйлем бирү, тәрбияләнү. Менә шуңар зур әһәмият бирергә кирәк. Мәчеттә тәрбияу барамы? Син үзеңнең оныгыңны, балаңны алып килдеңме? Өйрәттеңме? Үз яныңа бастырдыңмы? Интернетта тарала, әти-әниләр тараталар фотография, кайдадыр күрделәр мәчеттә бер фотография анда язылган. Балаларның мәчеттә кычкыруына сабыр кылыгыз. Чөнки алар сезнең алдагы киләчәгегез. Әгәр дә алар хәзер мәчеттә булмасалар, киләчәктә дә булмаслар дип. Ләкин бу игътибар ул баласыз килгән мусульман өчен. Бала белән килгән мусульман өчен түгел ул. Балаңны алып килдең икән, тәрбия бир аңа, өйрәт аңа мәчетнең әхлагын, әдәбен. Һәм беркем дә аның бер кычкыруына, бер итеп йөгереп кируына сүз әйтмәс. Ни өчен мондай әйберләр белән акланып, мәчеткә китереп, аннары соң ниндидер тәнкыйть әйтелә. Бу сүз ул баласыз килгән, имамга әйтелгән, әз генә сабыр кыл, өйрәт, аңлат дип. Ләкин баласы белән килгән балага түгел бу сүз. Баласы белән килгән әти-әнигә аның аерым сүзе бар. Аны нигәдер бер дә таратмыйлар. Бер дә әйтмиләр. Менә шуңар әйдәгез аңлыйк. Пәйгамбәребезнең мәчете гади иде. Түбәсе салам иде, идәне кым иде. Ләкин аның мәдрәсәсеннән, мәчетеннән бийек булган яшьләр чыкты. Бу уммәтнең тарихын үзгәрттеләр.
бу өммәтне зур дәрәҗәгә күтәрделәр. Менә шулай безнең мәчетләребез булырга тиеш. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.